Менә халыкларны берләштерә торган, телләрен берләштерә торган инглиз теле, менталитет дигән мәсәлән. Әле бүгенме шалтыратып ятам мин. 2 номерым бар. Берсен әгәр дә 3 айга бер шалтыратмасаң, бер кайда да тартып алырга куркыталар. Шуңа күрә шалтыратырга тырыштым, берәү белән сөйләштем. Ничә ел танышын, дус дисә дә була. Ул бер килеп чыкты да, чәй ичеп, чөнки менә монда төркләр кафесы бар, кыйммәт анда шикәр шир дә бар, аннарда әллә нәрсәләр бар. Шуңа күрә ул 3 авыр шир аннарда, шуңа күрә ул инде кунакка бик йөрми. Ул шул кафега кирдек, анда үләннән кайнатканнар. Шул 360 сумга төштеме бер чәйнүге кайнар суны инде. Шиксез нәрсә инде. Шиксез, ягъни, шиксез түгел, шиксез. Бер иштек, 2 иштек чәйин. Шунасын карады, кыйммәт дип. Миңа барды. Исемә килмәгән, миндә дә андый үлән бар бит дип. Ул 15 чәйнүккә җитә торган. Үлән шул Балкариядан Балкарстан дисә була, шуны алып кайткан идем. Бер пачкасы 100 сумга төште базарда. Менә ничек алар инде сәүдәгәрләр безне күткә утырталар. Бу миндә шул чәй ичкәч, мен аны шул үләнне ишетмәгәнгә күрә мәйдәм шакырыйм әле, килеп чыксын. Ул уңайсызлана. Нигә? Чөнки ул бер килде, инде курка, менә хәзер уңайсызлана, хатыны анын мине яратмый никтер. Аңлап булмый. Бер вакытта әле су буенда очрашырга тиеш идек. Шунда килеп чыкты машинасы белән, хатыны эт шикелле миңа карый. Шуннан мин ачуым килде, мәйтәм, минем ни гайбым бар? Миңа шулай душман шикелле караган дип яратмады мине. Шуңа күрә ул инде башка өенә чакырмады, бер чакырган иде. Инде миңа уңайсызланып тора еш килергә. Нигә дисәң? Менә монда менталитет дигән бар. Кунак ашы, кара каршы. Мин әйтәсем килә, җәмәгать. Мин Оренбург өлкәсенә килдем, Казакстан чигендә торып, бездә андый нәрсә юк, андый әйтем. Һич юк. Әйтемнәр бар. Хатта менә мин әле бүген кагазга язып куйдым да, теге юлы гафу итегез, кут дигән сүз белән кулланган әйтемнәр, бу юлы мәсәлән бук дигән, шулар белән бик ничәләрне искә төшердем, шуны өчен видео ясыйм дидем инде. Шул кагазга яздым да, әнә бездән якта андый сүз кулланмыйлар. Шул теге әйтемнәр бар, шул әшәке сүзләр инде менә шул. Бук дигән, кут дигән әйтемнәр бар. Монда татар халкы беләме, юкмы? Алар китапларга монда кирмәгән, чөнки ямьсез сүзләр дип аталар. Безнең халыкта йөри бит инде бүтән шул әйтемнәр, шул кунак ашы, кара каршы дигән. Бездә йөрми ул әйтем, мәсәлән. Нигә дисәң, безнең якта ментальность дигән икенче төрле. Без казак халкы арасында яшәгән, анда бар шундый сүз әрсезлек дигән. Бераз шул башта татарлар килеп урнаша, бүтән халык янына, бер ягыннан аларның кунакчылыгын күрә, икенче ягыннан әрсезлеген күрә. Әрсез дигән ул татарча юктыр. Бераз кыю кеше, йомшак рәвештә, менә бер сүзне әйтәм, наглость дигән, нахальство дигән, шуның йомшак рәвештә аңлаттыра әрсез дигән. Ул әрсезлек кешене гаепләмиләр, булай бер сыйфатыңны күрсәтеп тора. Чөнки бездә торган кешеләр шул якта, шул җирдәге гадәт, гореф-гадәтләрне әкрен-әкрен кабул итәләр. Лексикалар үзгәрә. Мин әле бер кайткан идем авылга. Мәрхүм инде бер абыем миңа авылдагы бер нәрсә турында сөйләде. Кымбат ди. Нигә кымбат ди, кыйммәт димеш. Чөнки анда казак халкы белән
аралашып тұрғанға күрә, татар қазақ белән сөйләшә. Бездә мәсәлән шул татарда дип әйтәләр. Татарстандамы, әдәби телдәме, қазақ халкында дип әйтәләр. Безнең авылда дип әйтәләр. Күрдегез, дип. Шунысы әйтәс килә. Күп сүзләр шул кулланалар. Мәсәлән, Қазақта өтірік ди, бізде өтірік ди. Татарда урларға деген, Қазақта ұрларға деген. Әлі мен Башқұртстанға барған едім, анда Уфада Жұмхурият яшьләр газетінде эшләгән шақта практикада. Шунда бір районға бардым да, анда қызны ұрларға тырышқанлар. Шуны мен ауылда. Шуны уршайтшы попытка похищения невесты деп. Шуны кіріп район өзәгендә кімдер белән сөйләшкән идем, оныттым иде. Ул инде аңлады да, мен әйтә, сез мондағы яктагы кеше түгел дип. Әйтәм, каян аңладыгыз? Безнең якта урлау дип әйтәләр. Сез урлады дип әйтәләр. Мен әйтәм, мен Оренбур өлкәсеннән. Тел дә үзгәрә, ғарыф-гадәтләр бераз үзгәрә. Әле Казак халкында башта шәй бирәләр. Алар аңлашыла, чөнки майлы ризыклар ашаганга күрә сусы кеше бер ягыннан төрле авыллардан элек Казак халкында туганнары килгән ерак-ерактан. Шуңа күрә иң беренче сусап киләләр, шәй биргәннәр. Бездә татарда башта ашаталар. Шунда соңдан шәй бирәләр. Инде бара-бара Казак халкында да кайсы вакытта татарча уздыра башладылар. Бер елны инде урысча әйтмешли высший пилотаж булып чыкты мине. Теге авылда безнең әти булды мулла. Соңдан әти дөньяны калдыргач бер абыйым булды. Аның теге моңа ошап җитмәдеме? Казак әбиләренә алар мине пәри дип гел ярата иде. Казак әбиләре Б урна П дип, бари урна пари дип. Шулай мен район үзәгенә киткән идем, алар мине чакырды ашка. Бездә икенче яртыда килә автобус район үзәгеннән. Алар шул 12-га чакырган халыкка биргәннәр чәй казакча. Шул чәйне бик сузганнар. Шурас көтеп торганнар мине кайтканны авылга. Шунда биш бармак ашатырга дип. Мен кайткан идем, икенче яртыдам, 2дәме. Алар биш бармак бирделәр, Коран укыттылар, биш бармак бирделәр. Шуннан соң яңадан чәй бирделәр. Монсы инде бигрәк дуслык ашы булды. Башта казакча, соңдан татарча бергә торгач бер-берсенә инде ни, алар айырмасы юк инде. Мен әйтәс килә, мен шул өйдән чыгып барган чакта уйладым. Ул кайсы җирдә тора кеше, бер халык икенче халык арасында. Шул теге керә аларга гыргадәтләренә безнең якта мәсәлән була кешегә. Ул сиңа бердә кунак килмәсә дә, чакырмасаң да син аны, анарга барсаң да бер сүз әйтми. Аны мин бик игътибар итмәгәнем. Шул кичә дустым әйткәнем, сездә ул татарда монда әйтәләр, кунак ашы кара каршы. Бездә юк, әле капма каршы, кара каршы. Бездә андый нәрсә түгел, мен әйтәм. Мин бүтән шартларда тәрбияләнгән кеше, теләгән чакта килдә тор, миңа нәрсә барсы. Аны шуны искә төште дә. Бер дуслашып йөргән иде. Казакстаннан үзе әти әнисе саф татар телендә сөйләшәләр. Әмма менә миңа ничек инде урысча әйтелмешли, не повезло. Мен Татарстаннан килдем үз телендә сөйләшергә. Апамның малайы урысча сөйләшә килеп, күршедә бер башкорт малайы эшләп йөри, компьютерда китаплар ясый, урысча сөйләшеп, кемгә тотынма, һәммәсе әллә ничә кеше. Бер татарча сөйләшкән кеше бар иде. Ансы да шанмасыз Нугай булып чыкты ул. Астрахан ягыннан Нугай саф татар телендә сөйләшә. Үзләренеке юк. Шуңа күрә бу Казакстанда Каспий диңгез янында үскән ата-анасы
татар, саф татар тілінде сөйлешелер, ашқа шақырдылар. Қайдадыр. Әйе, бұл Қазақстаннан бір шултығы. Ол вақта досты берді, мен дост деп ашықмейм. Орысының халқында бар приятель деп яқшы айтелер. Дост деп ашықмасқа керек. Шунда анын әбесі, яғни тещісі шул шақырды. Шул бинада ұлты рахатыны білен. Мені да тігі хазіретті бар шул достым Ноғай. Аны да бірді неше ел дәуірінде бір шайға шақырмады, өзі шалтыратады. Міне, мәселен, ярты сағаттан келем. Үстәліңні әзірләп күтіп тұр деп. Әлік ол келу алдына мен кеш білен кебітлеріні орап шыға едім. Шүнки ол ашап отырғанда майонез қоя, соған қоя, бұл нәрсе мені майонез яратмайм, әмі өзімні шеттен тұтам, майонез зиян кетірі деп, әмі шуларға керек деп алам да, шынасын ашалмағаш, әрем болмасы деп, ашап, яманға үйрәне баштым. Шул неге де неше тапқыр келді, қазіретке де шул тігін оғай, менге де келді мәселен. Өзім бірде шақырмай. Шынасын мен аны қазірет білен сөйлешесім ейтім. Некем ейтім. Енді бір уақытта апамның малайы білен кибітті үйрейміз, шында шалтыратып етау. Мен айтам, сеңе қонаққа жиналабыз. Жоқ деп қаршы болды. Біз айтам, сенің яныңда біз міне кибітті ұшамады. Мен айтам, бұл алайда нейтмек қатыннан қорқамы, нәрсәмі. Міне тұрмыш шулай. Татар халқы әкірін ғұрып ғадәтлерін жоғалтып бара. Шақырда бигірек. Елік міне татар халқы тілі, дini десе де болайынды, алай болмадық. Шүнкі большевиклар қысты мұсылман динін. Әміне тіл, ғұрып ғадәт біраз сақланып барайды. Шүнкі алар ауылда тұрды. Қазір шақарға көшелер, ауылда ешілі тұрас келмей, шақарға келіп, тіл бітіп бара, ғұрып ғадәтлер бітіп бара. Bütün нәрсе ауылда әби бабайлар қала. Шуңа көре алар енді мен айтасым келешек халқымыздың білмейм. Әлі мен кеше міне шығарылыс болды менде. Орамда кетіп барғанда, кеше шу кетіп барғанда, шышалар бик көп анда. Шитті міне шышлай. Дистелер десе бола. Бірсі жерде үйіліп ята, бір жерде мен шуны видео түсірдім де, татар халқы міне азып бара, араққа башын салып бара, шулай деп бір шылып шилеген әңгімен болды. Анды біраз қараған, халыққа қызық түгіл. Әгер де мен шортыста шәрә қызларыны көрсетсем, миллион кіші қарар еді, арасында мыңларша татар қарар еді. Енді анда кішінің тігі ақылына үндейсің, мүражағат етесің. Алар енді битараф, вайымсыз алар қарайлар, бекесілері кетмей. Мен шуны тамамлысым келе. Мен тамамлағашта енді таушы да міне тоқтады енді міне. Үшінкі ұзынны яратмайм қазір мен кішіге оңайсыз тыңларға. Шуны айтасы келе. Халқыбыз қайда тұрса да жоғалтмасқа тиіш ғұрыпда қадәтлерін. Бізде қызғаншқа қаршы татар халқы еліктен енді әгер де ата бабаларынан сақланып келмесе, ол өзінде де әлі көп қалмай, әгер де енді шақыра келсе, анда да бітәшек. Анын өзі шенлеклері. Шын бән тамам, иқтибар үшін рахмет, исен сау тұрғыз.